Эш урыннарында кешеләрнең иминлеген саклауга таләпләр арта. Киләсе елның мартыннан хезмәтне саклау турындагы законнарда зур үзгәрешләр булыр дип көтелә. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган брифингта профильле министр Илмира Зарипова хәбәр итте. Ул хезмәткәрләрнең эш урыннарында имгәнү, һәлак булу очраклары статистикасын китерде. Ел башыннан Татарстанда 52 бәхетсезлек очрагы теркәлгән. Әгәр бу саннарны башка төбәкләр һәм гомум Россия күрсәткечләре белән чагыштырсак, мондый статистика алар фонында яхшырак. Әмма бу саннар барыбер тынычланырга сәбәп бирми. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. Төзелеш иң куркыныч тармакларның берсе. Бәхетсезлек очраклары күбрәк шушы тармакта очрый. Хезмәткәрләр саклану чаралары белән тәэмин ителмәгәнгә генә дә түгел, еш кына саклану чаралары тиешенчә кулланылмый, эш урыннарында тиешле контроль урнаштырылмый. Ел башыннан Татарстанда эш урыннарында 50 бәхетсезлек очрагы теркәлгән, 11 кешенең гомере өзелгән. Түбән Кама районындагы сәнәгать мәйданчыгында бер эшче абынып егыла. Башына маска кигән, әмма ул беркетелмәгән була. Башы белән металл конструкцияга бәрелә. Егылган чакта каскасы башыннан төшеп китә. Төзелештән тыш файдалы казылмалар чыгару предприятиеларында эшкәртү тармагында һәлак булу яки имгәнү очраклары күп. Бу биеклектән егылып төшү, техник җиһазларның дөрес кулланылмауы нәтиҗәсе. Ел башыннан республикада 80-нән артык җинаять эше кузгатылган. Переливая кислоту из одной емкости в другую, на нем не были ни резины. Бер эшче бер савыттан икенчесенә кислота салганда кулында перчатка, аягында балтырлы итек, башында саклагыч киемнәр дә булмый. Кислотаны агызганда аягына агып төшә. Авыртуга түзә алмыйча канистрны кулыннан төшереп җибәрә. Кислота өстенә чәчелә, тәне пешүдән гомере өзелә. Илдәге хәлне яхшырту максатыннан 2022 елның 1 мартыннан хезмәт кодексына үзгәрешләр кертелә. Максат фаҗигаләрне бетерү, хезмәт куркынычсызлыгы таләпләрен үтәүне катгыйландыру. Эш бирүчеләрнең җаваплылыгы арта. Киләчәктә эш урыннарында алган тәндәге кичкенә җәрәхәтләр, тырналулар да компенсация түләүгә сәбәп булырга мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.